Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Барча әләмнәрне юктан бар кылып, безләргә көн саен үзенең нигъмәтләрен бирүче Раббыбыз Аллаһка безнең күңелләребездән чыккан мактауларыбыз ирешсә иде. Вә һәм дә безнең өчен бу дөньяда үрнәк булган, борчылган, безгә динебезне өйрәткән вә һәм дә ахирәттә дә безнең өчен борчылачак, шәфәгать кылачак, өммәтем, өммәтем дип борчылачак безнең Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә безнең күңелләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Аллаһ Тәгалә үзенең сүзләрендә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Я иман китергәннәр, я мөселманнар, мөминнәр, Аллаһтан куркыгыз, анарга чын күңел белән ышанып ышаныгыз, аның әмерләренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яшәгез, вә һәм дә Аның хозурына кайтканда бары тик мусульман халәтендә генә кайта күрегез ди. Бу, бу аяттан без аңлыйбыз, Раббыбыз безгә иң зур ни'мәт, ул да булса иман байлыгы бирде. Һәм без менә шул иман байлыгының кадерен белеп, саклап яшәргә тиешбез. Ә ничек соң аны сакларга? Әйе, дөрес, изге гамәлләр кылып. Һәм бүген сезнең белән мин дә сөйләшеп китәсем килә, изге гамәл кыларга ашык дигән темага. Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсенең 133 аятендә әйтә: "Васари'у ила мәгъфиратин мин раббикум ва җәннәтин ардуха ас-самавату вал ард уиддат лил муттакин" ди. Раббыгызның гафу итүенә һәм күк белән җир киңлегендәге җәннәткә ашыгыгыз ди. Моны безгә кем әмер итә? Кем куша? Галәмнәрнең Раббысы, ул да булса Аллаһ Тәгалә. Бүген күп кешеләр әйтә, ашыгам, вакытым юк, эшләрем күп диеп, күп җирдә шуны ишетергә туры килә. Әйе, дөрес. Ахирәт көне алдыннан вакыт тизрәк бара. Һәм без ашыгабыз, дөньябызны куабыз, чөнки кирәк. Һәм шул вакытта тиз барганда, ашыкканда дөньябызны алып барып, ахирәтебезне онытабыз. Ә без бит аңларга тиеш. Бу дөньяда күпме яшибез? Күпме калды безгә? Билгелеме? Юк. Ә без күпме вакытыбызны, көчебезне, малыбызны сарыф итәбез нәрсәгә? Ул да булса, менә бу дөньяда рәхәт булсын өчен, шатланып яшәр өчен. Ә мәңгелек тормышыбыз турында онытабыз. Нәрсә әзерләдек? Нинди өй төзедек? Нинди ризыклар ашарбыз микән? Шуның турында уйлансак иде. Һәм менә шул изге гамәлләр безгә шул нәтиҗәгә ирештерә дә. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең 147 аятында әйтә: "Ва кана Аллаһу шакиран алима". Һәм Аллаһ Тәгалә галәмнәрнең Раббысы ул шакир. Ул шөкер итүче. Ул алим, белеп торучы. Вакыт-вакыт без кемнеңдер игътибарын теләп, яки безне мактасыннар диеп, ниндидер эшләр эшлибез. Омтылабыз. Әмма ләкин безнең менә шул эшебезне күрмәгәч, сизмәгәч, белмәгәч, безнең күңелебез төшә. Ә карыйк әле Аллаһка. Кем ул? Ул менә бу дөньяны юктан бар кылучы. Һәм ул безнең барча эшләгән эшләребезне белеп торучы. Хәтта без менә шул эшебезне әле эшләмәдек. Бары тик уйлап кына куйдык. Аллаһ Тәгалә белә. Аллаһ Тәгалә сиңа Үзеңнең әҗер-савабыңны, бүләгеңне әзерләп куйды. Һәм менә шул изге гамәлләрнең җимешләрен карап үтик әле берничәсен генә. Иң беренчесе, кеше изге гамәл эшләсә, Аллаһ Тәгалә аны һидәяткә бастыра. Ничек килә Ум Сәләмә? Пәйгамбәребезнең хатыны әле кияүгә чыкканчы ул Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылырга чыга. Үзенең малае белән генә. Һәм аны юлда очрата Усман ибн Тальха дигән кеше. Ул әле ул вакытта мусульман булмый. Ул бай кеше була. Һәм без беләбез, Аның вакыты тыгыз, чөнки ул эшмәкәр. Һәм шуңа карамастан, ул Ум Сәләмәне Мәдинәгә кадәр итә. Мәккәдән Мәдинәгә 400 чакрым. Әйе, машинага утырып алып барсаң, Анда 8-10 сәгать эчендә барып җитәргә була. Ә бит анда машиналар юк иде. Бары тик дөядә генә күпме вакыт барырга. Һәм ул менә шул эшне эшләп, Аллаһ Тәгалә аны һидәяткә бастыра. Бу иң зур нигъмәткә ул ирешә. Изге гамәлнең икенче җимеше булып тора, ул да булса Аллаһ тарафыннан бирелгән безгә бәрәкәт. Әйе, бәрәкәтне кесәгә салып булмый, кавып карап булмый. Әмма ләкин тормышыбызда бәрәкәт булмаса, шул вакытта тормыш бик тә авыр булачак. Шуның өчен Раббыбыздан сорыйк, һәрбер эшебездә, малыбызда, исәнлегебездә, балаларыбызда бәрәкәт. Һәм шулай ук изге гамәлнең өченче җимеше булып тора, ул да булса дөнья афәтләреннән, дөнья авырлыкларыннан нишләү? Котылу. Ни өчен? Чөнки Кеше Аллаһның ризалыгын өмет итеп, изге гамәл кыла. Үзенең дөньяви мәшәкатьләрен калдырып тора. Һәм шунда менә шул изге гамәлләре аны ниндидер авырлыклардан, чирләрдән саклый һәм булган мәшәкатьләрне Аллаһ Тәгалә нишләтә? Җиңеләйтә. Шуның өчен омтылыйк изге гамәл кылырга. Чөнки мәшәкатьләрне дә, җиңеллекне дә кем бирә соң? Галәмнәрнең Раббысы Аллаһ. Шуның өчен безнең йөрәгебез хәерле гамәлгә, изге гамәлгә омтылса, Аллаһ Тәгалә шул юлны җиңеләйтә. Әмма ләкин без үзебезнең гафиллек сәбәпле, юк әле, вакытым юк, эшләрем күп, дип әйтсәк, шул вакытта Аллаһ Тәгалә нишли? Өстәп кенә тора. Ярар, син шул юлны сайладың, бар шул юлдан ди. Шуның өчен изге гамәлләр кылырга ашыгыйк. Һәм шулай ук изге гамәл безләрне гөнаһлардан кичерә. Барыбыз да белә, ул хәдисне бер тапкыр бер бозык хатын, зиначы чүл буеннан барганда Нишли? Сусый, эчәсе килә. Һәм ул бер коены күреп, шунда төшә дә үзенең сусавын бастыра. Һәм шул коедан чыккач күрсә, кем анда? Бер эт сусаган һәм менә шул юеш комны ялай. Ни сәбәпле? Ул да сусаган, аның да эчәсе килә. Һәм шул хатын-кыз киредән шул коега төшеп, савыты юк. Ничек су алып менергә? Үзенең аяк киеменә суын тутыра. Һәм коедан менер өчен ике кул кирәк. Ә ул аяк киемен кая куярга соң? Авызына кабып алып менә дә шул этне эчертә һәм Аллаһ Тәгалә аны кылган гөнаһларын гафу итә. Һәм изге гамәлләрнең соңгысы булып тора, ул да булса безнең Төп максатка ирешү, ул да булса мәңгелек җәннәткә, мәңгелек рәхәткә керү. Шуның өчен изге гамәлләр кылырга ашыгыйк. Чөнки бу дөнья вакытлы гына. Бер заман Аллаһ Тәгалә безгә җибәрер үзенең үлем фәрештәсен һәм без омтылырбыз, теләрбез хәерле изге гамәлләр кылырга, әмма ләкин соң булыр. Шуның өчен ашыгыйк. Раббыбыз безгә биргән нигъмәтләргә шөкер итик һәм аның ризалыгына ирешеп, ул вәгъдә иткән җәннәтләргә омтылыйк. Субханаллаһу бихамдик, шәһәдү ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, ассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне хәерле заманада яшәтә. Әлхәмдүлилләһ, безнең әбиләребез, бабайларыбыз күргән авырлыкларны без күрмибез, сизмибез. Ачлык вакытларны күрмибез. Әлхәмдүлиллә, торырга фатирларыбыз бар, киергә киемнәребез бар, йөрергә машиналарыбыз бар. Аллаһ Тәгалә безгә менә бу дөньяны җиңеләйтте. Һәм шуңа карамастан без гафиллектә. Чумабыз менә шул дөньяга һәм ахирәтебез турында онытабыз. Һәм сәхаба Абдурахман ибн Ауф әйтте, Аллаһ Тәгалә безне сынады авырлык белән һәм без сабыр иттек, диде. Һәм аннары Аллаһ Тәгалә безне сынады җиңеллек белән һәм без сабыр итә алмадык, диде. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә биргән гыйбадәткә сабыр итик. Ничек кенә авыр булмасын, иртәнге намазга торырга яки уразаларын тотырга сабыр итик. Чөнки менә шул изге гамәлләр безнең җәннәткә алып бара торган ачкычлар. Раббыбыз безнең кылган гамәлләребезне кабуллардан кылсын. Безнең белеп белмичә кылган гөнаһ хаталарыбызны афу итсен. Безне үзенең туры юлыннан барып, шайтан юлына кереп китмичә, мусульман халәтендә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, аның хозурына кайтарга насыйп итсә иде. Инналлаһу ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Я әйюһәлләзина Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу.